Инде сабан туйлары күптән артта калды диярсез, ләкин безнең халкыбыз бәйрәмсез тора алмый, айрыша шундый матур һава торышлары булганда. Инде бүгенге бәйрәмгә килсәк, дуслар, без хәзерге вакытта Әлки районы Иске Алпар авылында. Бәйрәм нәрсәгә багышланган дип сорасагыз, без инде сезгә җавап та бирәбез. Әлеге авылның матур юбилеена багышланган. Менә шулай, туган көне авылныкы, бәйрәм халыкныкы. Бәйрәм булган җирдә әлбәттә инде көрәш булырга тиеш. Дуслар, без инде сезне көрәш яратучы, көрәш сөюче дусларыбызны, тамашачыларыбызны кайнар сәламлыйбыз. Батырлар командасы бу юлы Әлки районының Иске Алпар авылында. Юкка гына түгел дип әйтик. Әлеге авыл бу көннәрдә матур юбилеен билгеләп үтә. Дөресрәге, әле 2 матур датасы бар аның. Беренчесе мәктәп оешуына 100 ел булган. Авыл 375 еллыгын бәйрәм итә. Шул уңайдан батутлары да күренә, шашлык, пылау исләре дә борынны кытыклый. Тик булары барысы да тизгә генә тукталып тору өчен ни бары. Балаларың булса загырак торасың әлбәттә. Тик җыенның төп сәбәбе кәеф сафа кырып, тамак ягын карауда балаларны сикертү әйләндерү генә түгел. Ниндидер тирәнрәк, кеше күңленең төпкелендә урнашкан сәбәпләрдер. Кемдер өчен ул туган үскән җирләренә кайтып, яшьлек хатирәләрен барлау, кем өчендер туганлык җипләрен ныгыту, кемдер өчен ата-бабаларыңның йола гадәтләренә баш ию. Безнең үзебезнең авылдан чыккан кешеләр бик күп. Безнең вакытында авылда бу инде 1912 еллар булгандыр, бәлки әзрәк истәрәк. Авылыбызда 2000-нан артык кеше торган ул вакытта. Хәзер кимәдә кечерәйдә, но шуңа да карамастан, менә шуннан чыккан кешеләр, алар бөтенесе дә шул бәйрәмне ишеткәч, алар кайталар, күбесе ярдәм итә. Шуңа күрә дә безнең ел сайын үтә инде ул. Чөнки безнең булышучыларыбыз бар. Булышучылар булмаса, андай зур бәйрәмнәр үткәреп булмый. Бездә көрәш белән бик яратып шөгыльләнәләр. Дөрес, бүгенге көндә авылларда балалар кимей, мәктәпләрдә менә шуңа да карамастан 37 баланың 12-се көрәш белән занимация итә, менә 12-се көрәш белән. Ул инде яртысы дигән сүз инде. Башка әле төрле спортларны санамыйча, көрәш белән 12-се элемәстә. Районнарда төрле урыннар алалар, республикаларга баралар. Безнең тренер Ахмиров Илдар Гавазович бик яхшы тренер. Үзе дә вакытында көрәшче иде, яхшы гына. Бик әйбәт өйрәтә балаларны, балалар бик кызыгып йөриләр көрәшкә, яратып йөриләр. Беренче карашка бәйрәм сабан туйга охшаган булса да, асылы бераз үзгә. Монда алдынгы механизаторларны түгел, балалар тәрбияләүгә, аларга аң-фәһем сеңдерүгә гомерләрен багышлаган кешеләргә дан җырлау булды. Инде көрәш башлана дигәч, бәйрәм башлана дигәч, кешеләр инде агыла башлады мәйданга таба, һәм бу чыннан да көрәшчеләр өчен зур дәрәҗә бит. Үз халкың алдында батыр калу, чыгыш ясау, алкышларга күмелү, менә ул чын-чынлап көрәшченең хыялы. Көрәшкә язылабыз дигән сүрән микрофоннан яңгырауга, Илдар абый тирәсендә бер көтү малай бөтерелә башлады. Җәһәт көне язылучылар да бар. Көндәшләрем кем булыр икән дип сабыр гына көтеп тору стратегиясын сайлаган егетләрдә күзгә чалына. Нинди весовой категорияләрдә? Безнең яшьләр арасында, балалар арасында 5 весовой категория, һәм музыкалар арасында 3 весовой категория, 70, 80 и 80-дән югары үчә була инде. Егет арасында инде. 80-дән югары 130 булса да ярыймы? Шулай була. Яра, балалар ничә категориядә? Балалар так, берсе 35 килога кадәр, 45 килога кадәр, 55 килога кадәр и шуннан зураклар була инде. Килә бара, яза барабыз. Балалар күп җыела. Әле зурлар әзрәк сомневаться бактан карап бирәләр, кемнәр килгән икән, кайсы район килгән дип карап бирә. Әмма язалар да. Монда районнар киләмени яки авыллар гына, балалар? Юк, килгәннәр керәләр. Андый ниләр юкмы? Юк, андый каршылыклар юк. Килгән берсе көрәшә. Монда бармысың? Көчле көрәшчеләр бүген менә чыгыш ясый дигән мәгълүмат әлегә. Бар, уже бар. Авылдан чыккан бәлки. Авылдан чыккан көрәшчеләр бар монда. Команда фаворит шундый. Хафизов Алмаз булачак, Хафизов Илназ булачак, Рустам Нуруддинов булачак монда, Илназ Хамидов булачак. Менә шундый көрәшчеләр булачак. Зурлар арасында инде. Зурлар арасында.
65 яшьлек бер абзый да чыгарга теләгән иде әле монда. Возраст получается. Вес белән генә, вес белән генә. Вес белән генә. 70 дип язып куй. Үлчәнәсезме? Күрәтмәйсезме? Көрәшергә. 65 яшьме? Ярар. Үлчәнәсезме? Әйдәгез. Әйдәгез үлчәнәсез. 100. 80 плюс була инде бу. Әле көрәш башланып киткәнче келәм буш тормый. Концерт бара, бала-чага көрәшчеләр өчен урынны җылытып куябыз дигәндәй, милли көйләргә әллә би, әллә йөгерә, әллә разминка ясый шунда. Аллага шөкер, аларга да бер сүз әйтүче юк. Бала-чакның якты хатирәләре бит. Араларында бәлкем мәйданнарда батыр калучылар, шул батырларның иңнәренә сөлге үлүче сулулар да үсеп чыгар. Кем белә? Бала-чагасы, якын тирә авыл халкы өчен бәйрәм булсын дип тырышучы кешеләр дә җитәрлек. Рифкать әфәнде үзе дә көрәштән чыккан кеше. Шуңа авыл эчендә көрәшнең үсеше эчендә берни кызганмый. Эх, азмыни татар халкында андый егетләр. Üç Fırat, ben üzüm, ikinci Nikes Rişat, ikincisi Reşit. Biz gençler küreşirge tırıştık, küreştik çünkü bizim etimiz küreşçi. Bizim kuşanma tırışta Batır Eskat. Eti küreşten Koytaydı rayonundan, o vakitten bürekler indi, Kulya uluktırından da, onda maykalar, onda şundaybiler. Bizge bir şey, apaga, sigirkeşke, bizge maykalar veririz, şaltlanabız. Biz eti şekil bulurga tırıştık. Biz içimizde bir yılını rayonun Sabantu batırları kaldık, türlü bizse. Benim Nikes'in Reşit ol. Biz Tataristan'ın absolut batırı. Sebik ol. O devam ettiğin bana. Bizden etini kreşkenin, bizim kreşkenin. Kreş bizni turmuş yoluna çıkardı. Менә кичкенә чакта бер-берегез белән көрәшәйдек. Көрәшәйдек. Менә ул вакытта инде безнең матылар, миналарны чирмешә буена, су буена барып, комда көрәшкә өйрәтәм. Комда көрәшкә өйрәтәм. Балай алыгыз дип, әле мин инстаукада, ветеран инстауканда әзрәк йөрдем иде. Мәгә сакап йөрдем. Мәгә забинерде. Балай алыгыз мәтәм, тегелай алыгыз. Балай дип техниканы өйрәнегез миналарга. Benim de var ezrek kirgendir indi üzümden neyin de güreşke. Bu alar üzere tırış buldu. Tırış buldu ol. Arap'ta diyen eseri bilmediler alar. Dürsüne direk gerek. Triz bir alar kalite. Reşit Nikes'in her günü 60 tonlu ağırlık biter ya. Bizim tam bir tradisi var. Biz biştuğan, biz ondan sonra çalışmasak da iki atnaga biştuğan birga çalışıyoruz. Bizde şu tradisi. Bizden etkenler şöyle terbiyeleyen. Sportlar girgende, sport ol kişinin kişiydi. Senin başka nesneye gerekmeyecek vaktin bulmayı. Sen trenirovka, kreş, sabah, bu sabah tuyunda uzun eğer de benim eteyim batır bulmazsa kreşmese, keşke kreşmese, minga ol tavsiye bir tergis biri. Авыл бәйрәмнәренә халыкчан артистларны чакыру аеруча күңелемә ята минем. Иң рәхәте шул авыл кешеләрен сәхнәдә күрү. Татар халкы бит кайсы өлкәдә дә оста. Җыр биюне әйткән дә юк инде. Һәр авылда диярлек үзенең җырчысы, гармунчысы бар бит ул. Көрәштән тыш халыкның игътибарын җәлеп итәрлек башка уеннарда бар мондый бәйрәмнәрдә. Рәхмәт. Бу бил алышының дәрәҗәсен бер дә төшерми, киресенчә, аның тирәсендә антураж ясый дип әйтсәк буладыр. Батырлар белән сөйләшә башласаң, аларның бу дәрәҗәгә ирешүләре бер дә очраклы рәвештә түгел икәнен аңлыйсың. Илзатның да көрәшче буласы әллә кайчан билгеле булган икән. Булай, матакта инде, матакалаймын. Матактасында зимат. Шон белән беттем, соңгы ялым. Аннары кайда Аны спортивныйга, уже университетка. Академия мы? Академия спорта. Ярар, нигә тоже көрәш буенча? Ничә ел шөгыльләнәсең? 7-8, 9.
Кичкене вакыттан инде. Кем алып кирдесин синең? Әтием Көрәшеме? Ул шөгыльләнеп тайгыз. Тәкәдә үз чиратын көтә, ә без сезгә Алпар авылында үткән көрәшнең иң матур алымнарын карарга тәкъдим итәбез. Киштен бер идеш. Үзүлемне тыйып турам. Алмаз Акберов. Аферин Алмаз Дизер, рәхмәт, уңышлар сиңа. Менә инсаф өчен бу ярышлар яңалык кебек. Түбән Кама егете классик көрәш төре белән 3 ел шөгыльләнә икән инде. Ә бу юлы милли көрәш мәйданына чыгарга була. Чын батыр, бу көрәшне белеп битермим дип куркып тормаган әле. Классикамы яки инде көрәшме күзеңә кайсы авыры? Классика. Авырракмы? Нигә? Ну, анда күп движение бар, анда и физически да, ауыр. Тагын көрәшемәде. Бик күп. Татарча буенча. Татарчада буенча и классикада буенча көрәшем. Яра, нинди кумирларың бармы синең берәр нинди классикадамы, монда татар көрәшендә? Власов бар. Власов? Әйе. Роман Власов. Әйе. Көрәш федерациясе бил алышу булган чараларны нинди генә ераклыкта булуына карамастан килә, йөри, ярдәм итә. Көрәшне үстерү өчен гел юлда булырга кирәк шул. Моның өчен аерым рәхмәт сезгә, Марсель әфәнде. Бүген көндә республикабызда көрәш белән 11700 кеше шөгыльләнә. Ел дәвамында 270 ярыш үткәрелә. Бу ярышлар аннан соң менә елгысы елда безнең 339 Сабан туйларыбыз булып үтте. Менә бу шушы сабан туйларыбызның берсе. Мин әйтәм, әлки төбәге үзенең батыр көрәшчеләре белән билгеле, Талип Яруллин, Фаракшиннар. Кама аръягында тагын бер уңай тенденцияны күзәтергә мөмкин. Анда Билбау көрәше татар милли көрәше белән бер тигез бара. Ә кайбер районнарда хәтта милли көрәштән дә популяррак дип әйтергә буладыр. Көрәш бездә бик популяр, татарча көрәш. Бүгенге көндә безнең 3 группа көрәш ясап торабыз. Безнең тренерыбыз бар, татарча көрәшкә отдельно. Әлки районы бер качанда стабил булмады. Бик популяр көрәшчеләрбез күп. Бүгенге көндә без менә Сәмигуллиннар безнең көрәшчеләр, Ахмадиевлар безнең көрәшчеләр. Без әйбәт алабыз урыннар алабыз, приз урын алып кайтабыз һәр вакыт. Безнең бүгенге көндә 5 авылда секция бара. Ну, Билбау көрәше инде. Безнең үзебездән Билбау көрәше дә татарча көрәштә бара инде. Үзәктә, базармата үзәгендә. Бүгенге көндә где-то 80-90 кеше көрәштә секциясенә йөри. Район буенча инде бу. Нигенә дисәң дә авыл көннәре булсынмы, сабан туйлармы, әгәр анда көрәш була икән, бу спортчылар өчен тагын бер баскыч. Күп санлы тренировкаларны алыштырырлык баскыч әле ул. Истәвенә бүләк ату мөмкинлеге бар. Бүләкнең иң кыйммәтлесе үзең җиңеп алган бүләк бит ул. Милли бәйрәмнәребез бик әйбәт тәрбияләү чарасы да икән бит әле. Шундый кечкенә җиңүләрдән зур җиңүләргә илһамландыра ул авыл бәйрәмнәре. Алпар авылына Алпар атлы бер абзый бабай инде монданы яратып бабай диләр, нигез салган булган. Күрәсең, аның исеме дә Алып Батыр сүзенең бәлки кыскартылмасыдыр. Без дә бит татар халкы Алып нәселеннән, Алып тамырыннан. Шуңа да инде без көрәшче халык, батыр халык һәм әлбәттә инде көрәшеп, матур итеп яшибез. Дуслар, шуның белән без сезнең белән саубулашабыз. Алпар авылыннан сезгә кайнар сәлам, батырлардан кайнар сәлам һәм киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.